Сәлем, Татар Ньюста қонақта танылған баяншы, халықара конкурслар лауреаты һәм Ғабдулла Кариев исемендәге еш тамашачы театры актеры Ильяс Шәрипов. Сәлем. Менә бүгенге көндә сөйләп үтәле, нинди яңалыкларың бар, ниләр эшләп йөрисең? Яңалыкларга килгәндә, әлеге ел гомумән яңалыкларга бик бай булды. Мин тәүге тапкыр әйтеп булдым, минем улым туды. Котлыйбыз. Шуңа күрә рәхмәт. Көндә ниндидер бер яңа эш итәбез. Көндә яңа әйбер өйрәнәбез. Но бер әйбер көндә постоян ул без йокламыйбыз. Йоклыймын. Баянчының инде аның һәр вакыт кулында баяны булыр, шулай бит якын дусты булыр. Әлеге баян белән танышып үтик әле. Әлеге баян бу инде Италиядә ясаткан баян. Ничә ел элек койдарткан микән? 5 ел микән, 6 ел микән? Балоны бурин дип атала. Концертный, эстрадный баяннар арасында иң кәттеләрнең берсе. Кызык кына әйттереп, монда ББ дип язылган бит инде. Владимир Владимирович дип йөртәм. Чыннан да тәке. Ну, башкача була да алмый. Башкача була алмый. Менә без геле концертлар вакытында баянчыларга карарга яратабыз бит инде, шулай бит һәр вакыт күзәтеп торабыз. Ләкин әйтергә кирәк, баянның да бит әле аның үз авырлыгы бар, шулай бит. Бәйе, әлеге менә шәхси шушы баянның авырлыгы 10 килограмм. Ну, аңа ничектер инде иеләшендә инде хәзер теге аркага баян сумкасы белән баянда киеп киткәндә теге менә гомер буе шулай иттереп яшәгәнмендер сыман. Үзенә күрә бер фитнес, спорт шулай бит. Фитнес ае арканы бик каты качать итә. Менә тамашачылар игътибарына. Гадәттә баяннар ничә сум тора? Бу бик индивидуаль сорау. Әлеге баянны алабыз икән, апрель аенда Уфага кайтарткан шундый баян 1,300,000-гә басты шушы баян. Аклыймысың үзең? Әлбәттә аклыйм, ул теге тиешлечә аны саклап тотсаң, тиешлечә ремонтлап торсаң, алар теге барыбер үзенә бик күп игътибар таләп итә. Ул сиңа гомер буена хезмәт итәргә мөмкин. Һәм иң мөһиме үзебезнең милли көйләребез агыла, менә шундый кыйммәтле баяннардан. Татарның милли көйләре шушы милли итальян инструментында агыла.